Тапшырыны дәвам итеп, экраннар алдына иске куладка бистәсендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Сафарова Галия Нариман кызын чакырып алам. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны тормыш иптәше Ирфан Дәүлетшевич, әнисе Тәнзилә Бахитовна, әтисе Нариман Исхакович, улы Азат, кызы Илнара, кияве Рамис, оныклары Ләйлә һәм Динә, кодагыйсы Галия Абдракибовна, кодасы Сәмәт Махмудович котлыйлар. Әлеге теләкләргә олы куаныч белән туганнары Аделшиннар, Сафаровлар һәм Рафиковлар гаиләләре дә бик теләп кушылалар. 1969 елның 20 июлендә дөньяга иң кадерле кешебез аваз салган. Башлап мәктәп, аннары медицина училищесын тәмамлап, кулына шәфкать туташы дипломын ала. Үз һөнәренә тугрылыклы калып, ул гомере буе халык сәламәтлеге чигендә торып, районыбыз хастаханәсендә хирург алдында шәфкать туташы булып эшли. 1991 елны миңа аны гомерлек яр итеп, өйләнеп, туй уйнарга насыйп булды. 1 елдан соң безне бәхетле итеп кызыбыз Илнара, аннары тагын 5 елдан соң нәсел дәвамчыбыз улыбыз Азат туды. Бүген котлауларга күчер алдыннан тырыш, уңган, бик акыллы кыз тәрбияләгән әти-әнигә иң беренчедән рәхмәт әйтәсем килә. Тырышлыклары бушка узмаган. Бүген сез үз җимешегезнең игелек хөрмәтен татыйсыз, ә мин үз бәхетемне билем. Яраткан хатыным, бәйләде безне Аллаһ Тәгалә гомерлеккә гаилә итеп. Әллә инде миңа гына шундый бәхетләр язганмы? Син бит минем өчен җир шарында да иң акыллы, иң сабыр һәм иң күркәм хатын. Мин беләм, ятлар гына түгел, хәтта үз-үземә дә көнләшеп яшим бәхетемә. Бер кайчан бер мине кимсетмәдең, ирне ир итеп яшисең. Шын хатын буларак гаиләдә үз урыныңны беләсең. Ә урының синең патшалар тәхете. Үрим сиңа шәшкәләрдән таҗлар затлы ташлардан. Бирим сиңа иң кыйммәтле бүләгемне башлардан. Ә бүләгем ул гомерлек сөеп яшәгән йөрәк. Туган көндә шын күңелдән телим сиңа теләк. Инде хыял күңелемдә күптәннән яшәп килә. Синең белән ул хыялда бриллиант туйларым җитә. Әби белән бабай булдык, оныкларым бар хәзер. Ләкин һаман синең өчен мин җан бирергә әзер. Әни, син гаиләбезнең ышанычлы терәге, ярдәмчел, һәр вакыт безнең өчен тырышып яшисең. Инде без үзебез дә әни булсак та, сез әти белән һаман безнең хакта көенеп, без дип акталып яшисез. Сезнең алда без түбән генә башыбызны иеп, барысы өчен дә рәхмәтләрне әйтәбез. Сиңа иң матур теләкләр генә юллыйбыз. Ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге, сыйлы гомер, шиксез бәхет шатлыклар, имин тормыш, кайгы борчуларсыз таңнар, килер көннәрең куанычлы, туасы таңнарың өметле, гомерең озын булсын. Киләчәктә дә әти белән без, балаларыгызның, оныкларыгызның кадер-хөрмәтләрен күреп, мул тормышта, исәнлектә, саулыкта яшәргә язсын сезгә. Шатлык, куанычлар, сәламәтлек, юлдаш булсын әни гомергә. Йортыбызны җылытучы учак, нур сибүче кояш син безгә. Әти белән тигез яшәгез сез, ничек матур парлар йөргәндә. Шулай матур каршы алыгыз сез без сагынып кайтып кергәндә. Кадерле Галия Наримановна, тормыш иптәшегез, бала оныкларыгыз сезгә дип матур җыр яңгыратырга үтенделәр. Рәхәтләнеп сорауларын үтибез. Бәхетле булыгыз. Барысы
suzan Матур чәчәк бәйләме Мин яратам